Идел йорт Хәвәскәр театрлар бәйгесе ел сайын бүтін Татарстан Республикасының һәм Россия Федерациясы төбәкләреннән театр коллективларын җыя. Конкурсның төп максаты Хәвәскәр театр иҗатын үстерү һәм җәелдерү. Шамил Закиров исемендәге 21-нче Идел йорт театр коллективлары төбәк-ара конкурсында җиңүчеләрне бүләкләү тантанасыннан безнең репортаж. Юкка гына сәхнә ару талуны оныттыра, авырулардан сауыктыра дип әйтмиләр. Хәвәскәр катнашучылар башкару осталыгын чарласа, куючы режиссерлар исә иҗади мөмкинлекләрен камилләштерә. Бәйгедә 100дән артык үзешчән театр коллективлары көч сынаша. Финалга чыккан 12 коллектив үз спектакльләрен Казанда күрсәтте. Алар арасында Краснодар, Самара, Оренбур, Ульян өлкәләре, Чувашия, Башкортстан, Татарстан республикалары театрлары бар. Катнашучылар арасыннан иң-иңнәрен сайлап алу жюри әгъзалары өчен җиңелләрдән булмый әлбәттә. Әмма фестивальгә төпле караш белән бар күңелен биреп эшләүләре нык сөендерә ди жюри рәисе. Йылдан ел безнең бу коллективлар zaman белән алга баралар. Бу күзгә күренеп тора. Аларның репертуар сайлавында да сизелә бу җитди әсәрләр дә бар. Аларның сәхнә бизәлешендә дә, һәм инде алар белән югары белемле режиссерлар да җитәкчелек итә. Бу да артистларның уенына да тәэсир итә. Кыскасы, алар zaman белән бергә атлап алга баралар. Театр сәнгате инде ул чын сәхнәдән аларның сулышларын да ишетеп, җанлы итеп аларны күрүдә бит аның асылы театр сәнгатенең. Барсына да рәхмәтле катнашулары өчен, оештырулары өчен, менә шушы сәнгатьне халыкныкы итүләре өчен. Шушы театрларның авыл клубларына, район мәдәният йортларына безнең тамашачыларны җыеп, аларга шу культура хезмәтен күрсәтү ул кирәк тә кирәк. Елдан ел халык театрлары үзләренең хәвәскәрлегеннән профессионализмга чыгып баралар. География киңәйгәннән киңәя, ул андагы яши торган татар милләтендә уята дигән сүз. Жюри әйтүенчә, елдан ел катнашучылар остара, Хәвәскәрдән профессиональ дәрәҗәгә үсә. Шуңа күрә быел 2 театр төркеменә гран-при бирергә булганнар. Беренче гран-при белән Флорид Бүләков пьесасы буенча сәхнәләштерелгән "Сөясеңме, сөймисеңме" спектакль өчен Башкортстан Республикасы Кушнаренко районының Мизгелләр татар халык театры бүләкләнде. Икенче гран-прига Казан егетләре спектакль өчен Татарстан Республикасы Питрәш районы мәдәният йорты каршындагы Балкыш халык театры ия булды. Гран-при яуладык. Безгә бу бердә көтелмәгәндә килеп чыкты, чөнки без уйламадык та бу теге менә аяз күктә яшен күкрәгән кебек килеп чыкты. Идел йортта без инде катнашып киләбез, һәр ел сайын даими без спектакльләр чыгарабыз. Катнашып киләбез, но мондый үрләргә әле безнең менеп җиткәнебез булмады. Бу елга кадәр гомумән безнең нинди дә булса урын алганыбыз булмады. Инде без гран-при турында теге хыялланганыбыз да юк иде дип әйтсәк тә була. 21-нче Идел йорт бәйгесенең финал этабы йомгаклары буенча җиңүчеләргә лауреат исемнәре һәм һәр номинация буенча акчалата сертификатлар тапшырылды. Бүләкләү тантанасын дәвам итеп, Питрәш районы мәдәният йорты каршындагы Балкыш халык театры инде гран-при дәрәҗәсендә Камал театры сәхнәсеннән үзенең спектаклен тәкъдим итте. Алия Галиуллина, Ринат Сахибгараев, Татарстан яңалыклары.